Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба койбыр темалар турында кыскача. Җәмгыять белемен алачаклар, тарих буенча сәгатьләрне арттырачаклар. 2025 елның 1 сентябрьннән мәктәп программаларында үзгәрешләр булачак. Йөрү, эчә торган су һәм туклану продуктларын китерү өчен 3нче балалар поликлиникасы хезмәткәрләре волонтерларга питбайк тапшырдылар. Мәктәп ачылачак, ләкин 1 сентябрьдә түгел, сүз Мәләкәс Аръягы микрорайондагы яңа белем бирү учреждениесе турында бара. Несегезгә төшерәм, мәктәп үз ишекләрен уку сезоны башында ачачак дип планлаштырылган иде. Ләкин срок күчерелә. Бу хакта шәһәр администрациясендә хәбәр иттеләр. Шулай ук анда объектны тапшыру вакыты 2027 елга билгеләнгән. Әмма эшләр графиктан алда бара дип билгеләделәр. Төзелеш-монтаж эшләренең күп өлеше башкарылган, рөхсәт документлары рәсмиләштерәсе бар. 1 сентябрьдән балалар 39-нчы мәктәптә 2 сменада укыячак. 1 сыйныфтан алып 4-нче сыйныфка кадәр һәм 9-нчы сыйныфтан алып 11-нче сыйныфка кадәр укучылар 1-нче сменада, 5-нче сыйныфтан алып 8-нче сыйныфка кадәр 2-нче сменада укыячак. Администрациядә шулай ук агымдагы ел ахырына кадәр яңа мәктәпне файдалануга тапшыру өчен бөтен көчебезне куячакбыз дип белдерделәр. 2025 елның 1 сентябрьнән мәктәп программаларында үзгәрешләр булачак. 6-8 сыйныфлар өчен җәмгыять белемен алачаклар. Предмет 9-10 һәм 11 сыйныфлар өчен генә калачак. Моның урынына тарих буенча сәгатьләрне арттыру планлаштырыла. Педагогик конференция барышында шулай ук республиканың мәгариф һәм фән министры Илсур Хәдиуллин физмат прорыв проекты турында сөйләде. Аны 3 ел дәвамында гамәлгә ашыралар. Төп максат инженер кадрларын әзерләү. Тагын нинди үзгәрешләр булачак? Алдагы материалда сөйләрбез. Укучылар эшләренә азрак вакыт сарыф итәргә тиеш. Россия мәгариф министрлыгы аларны үтәү срокларын тәкъдим итте. Мәсәлән, башлангыч сыйныф укучылары көненә 1-2 сәгатькә кадәр вакытны өй эшләренә сарыф итәргә тиеш. Күп бирсәң өй эшен, ата-аналар эштән кайткач, аларсын кайталар. Кичкә кадәр, төнгә кадәр утырга туры килә балалары белән. Әле бөтен өстәдә бит аның ул бөтен фәннәрен белмиләр. Шуңа күрә балаларны йоклымыйча утырга туры килә озак-озак. Шуңа күрә башта әйткәннәрен быелдан бик каты иттереп әйтелде. Өй эшләрен балаларга бирергә бик аз иттереп. Контроль һәм тикшерү эшләренә программадагы дәресләрнең гомуми саныннан 10%-тан да артыграк бирелми. Республиканың мәгариф һәм фән министры Илсур Хәдиуллин яңа проектны эшләтеп җибәрү турында белдерде. Быел республиканың 878 мәктәбе 153 миллион сум акча алачак. Будем оснащать кабинет труда и ОБЗР. Это в рамках федеральной программы. Данная работа будет продолжена в течение 3 лет. Там сумма очень серьезная, очень большая. В этом году определенное количество мы оснастим. С 2026 года появляется новый проект оснащения кабинета музыки, изобразительного искусства и, конечно, физики. Поэтому очень рассчитываем, что будет поддержка и со стороны федералов, и со стороны республики. 1 сентябрьдән физик-химик алга китеш проекты эшли башлаячак. Төп басым әлеге 2 фәнне укытуга ясалачак. Акчалар җиһазлар сатып алуга, укытучыларга грант ярдәме күрсәтүгә, профильле сыйныфлар ачуга һәм башкаларга юнәлдереләчәк. Проект 3 елга исәпләнгән. Программа бюджеты якынча 1 миллиард сум ярым тәшкил итә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 301 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Йөрү, эчә торган су һәм туклану продуктларын китерү өчен 3нче балалар поликлиникасы хезмәткәрләре волонтерларга питбайк тапшырдылар. Хәрби хезмәткәрләргә бүләк ясау идеясе медицина учреждениесенең баш табибында туган. Коллектив инициативаны хуплаган. Бу хакта алдагы минутларда. Табиблар волонтерларга питбайк тапшыру өчен үз эшләрен бераз калдырып тордылар. Башкалар белән чагыштырганда транспортның бу төре тизрәк һәм җитезрәк ди социаль үзәк җитәкчесе. На нем наши бойцы едут на линию боевого соприкосновения. Везут туда боеприпасы, везут товары первой необходимости. То есть это еда, питье,
Так как автомобиль он большой и в случае атаки он не сможет уйти от нападения, то питбайк с этим справится на все 100%. Дорогие наши защитники, наша опора, хотим от всей души поблагодарить вас за нелегкую службу, за мужество, за героизм, за то, что стоите на защите нашей Родины, родных наших и нашего будущего. Медицина хезмәткәрләре сугышчыларга шәхсән дә ярдәм итә, шулай ук фронтта хезмәт итүче хезмәттәшләренә дә ярдәм кулы сузалар. У меня подруга на СВО, она работала во второй детской поликлинике, мы вместе с ней работали в санаторном лагере Камаз-Жалбыт. Сейчас она уже второй год, 2 года уже, 3-й год получается на СВО. Как медик, да? Как медик, да, она нам пишет, что ей надо, мы закупаем какие-то медикаменты, инструменты. Социаль үзәк волонтерлары һәм актив шоулар хәрбиләргә махсус хәрби операция башланганнан бирле ярдәм итеп торалар. Алар урын җир кирәк-яраклары тегәләр, блиндаж, шәмнәр, маскировка костюмнары ясыйлар, тәм-томнар пешерәләр. Моннан тыш ай саен гуманитар ярдәм илтәләр. Мы доставляем им непосредственно в руки, мы слышим эти благодарности, и потом в ответ они еще обязательно записывают видеообращение для жителей, для руководителей, для всех тех, кто помогал в сборах. Питбайктан тыш махсус хәрби операция зонасына волонтерлар блиндажларны ныгыту өчен такталар, азык-төлек продуктлары, маскировка шелтерләре җибәрәчәк. Бу инде волонтерларның 27нче сәфәре. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам һәм якынлашып килүче бәйрәмнәр белән тәбрик итәм. Передвижная офтальмология Уфимского НИИ глазных болезней объявляет прием и набор пациентов на бесплатное хирургическое лечение по всем заболеваниям глаз. 2 сентября с 11 до 13:00 в медицинском центре Лекон Плюс. Город Набережные Челны, проспект Чулман, 106, 48 комплекс. Компания Толла. Металлопрокат и стройматериалы. Все для водоснабжения, отопления и канализации. Резка и рубка металла. Звоните 77 02 39. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка» 52 27.